Равилә Шәйдуллина Мурат. Үксезләр. Повесть. Кызым, уян әле, саташасың ахыры. Бисмиллаңны әйтеп әйләнеп ят. Айзәдә уянып китеп күзләрен ачты. Каршында әбисе басып тора иде. Төш күрәсең ахыры, кызым. Җылыйсыңмы шунда дип, әбисе Айзәдәнең башыннан сыйпады. Эшкергәндә әйтте. Кыз авырлык белән генә уянып җитеп, кичәге хәлләрне исенә төшерде. Кичә әнисен җирләгәнгә 1 ел тулды. Туган-тумачаларны, күрше-күләнне чакырып, Коръән укыттылар. Андый көнне бала-чагага да эш җитәрлек була. Арыган иде Айзәдә. Әмма барыннан да бигрәк аның җанын сагыш, әнисен üzülеп сагыну хисе телгәләде. Бигрәкләр дә әйбәт, җылы, ягымлы иде шул әнисе. Ашка килгән әбиләр дә ничек яратып, хөрмәт итеп искә алдылар үзен. Әбисе уятканда Айзәдә чыннан да төш күрә иде. Җәй көне имеш. Кыз бер кош артыннан йөгерә. Ул кош шундый матур, андый матурлык әкиятләрдә генә була торгандыр. Айзәдәнең андый гүзәллекне моңарчы бер дә күргәне юк иде әле. Айзәдә инде тотам дигәндә генә кошчык буй җитмәс биеклеккә күтәрелә. Менә ул тасма кебек сузылган тимер юлга борыла. Ә ул юлдан ажгырып поезд килә. Кошчык аны-моны аңышмыйча, бар дөньяны дуылдатып зур тизлек белән якынлашып килгән поезд каршына ача. Айзәдә дә туктый алмый. Ул инде поездның җилен дә тоя. Кошчыгым бәрелеп харап була инде дип уйлый кыз. Шул чак каяндыр әнисе килеп чыга. Ул кулындагы аклы яулыгын күтәреп, поезд каршына баса. Поезд шып туктый. Кара, ажгырып килгән поезд шулай тиз туктый ала микән дип уйлый Айзәдә. Үзе кошчык турында да онытып, ашкынып, кулларын җәеп, әнисе каршына йөгерә. Кыз аны üzülеп сагына бит. Әнисеннән башка бик авыр Айзәдәгә. Ул килеп сарылам дигәндә генә, әнисе һавада эри дә юкка чыга. Ә Айзәдә белән җилпенеп уйнаган матур кош поезд түбәсен очып әйләнә дә, әнисе тавышы белән "Хуш, балам, сабыр бул" дип урманга таба очып китә. Кыз тыела алмыйча үксеп елап җибәрә. Уянып киткәндә мендәре юеш иде кызның. Әнием башка бер кайчанда кайтмаячак дигән уй менә инде ничәнче кабат Айзәдәнең бөтен җанын, йөрәген, гәүдәсен сызландырып ярып үтте. Кыз инде өнендә дә йылы иде. Яшьләре яңакларын чылатып акты да акты. Айзәдәнең әнисенә сөйләр сүзләре бик күп. Ул быел көз җиткәч мәктәпкә барачак. Инде укырга, язарга да өйрәнде. Әтисе бик әйбәт Айзәдәнең. Ул аңа яңа мәктәп формасы, матур рәсемнәр белән бизәлгән портфель, күп итеп китап-дәфтәрләр алып кайтырмын диде. Айзәдә зур кыз инде хәзер. Әтисенә ашарга пешерергә булыша. Алай тизрәк тә, күңелрәк тә бит. Әтисенә ярдәм итә-итә, кайбер ризыкларны үзе дә пешерергә өйрәнде. Әнисе күрсә, бик куаныр иде. Тик үзләренә Гөлназ исемле апаның килеп йөрүен, әтисе белән йокы бүлмәсенә кереп, шунда төн кунуын гына әнисенә әйтмәс ул. Шул хакта уйлый-уйлый, Айзәдә тагын йоклап китте. Кыз кабат күзләрен ачканда, өй иче кояш нурларына күмелгән иде. Айзәдәнең колагына әбисе белән әтисенең сөйләшүе ишетелә. Күрәсең, әбисе китәргә әзерләнәдер. Әтисе аны тагын бераз торырга кыстый. Әзрәк бездә яшә инде дигән сүзенә әбисе җайлап кына җавап кайтара. Юк, кияү, кала алмыйм. Бабаң ялгыз бит. Аңа мал-туар каравы бик авыр. Айзәдәне алып китим. Бездә яшәп укыр. Каникулда синең яныңа да кайтып торыр. Безгә бәпкә дә саклашыр. Сорама, әби. Динәмне югалттым. Аңардан башка яшәүемә дә 1 ел үтте. Җирдә гәүдәм генә йөри. Кызымнан да аерыла алмыйм. Бердән бер якын кешем ул хәзер.
Мәктәбегез дә бик ерак. Бу сүзләрне әйткәндә, әтисенең тавышы калтырабрак чыкты. Айзәдә тиз генә торып, урын җирен җыеп куйды. Йокы күлмәген мендәр астына кыстырды. Әнисе шулай өйрәтте аны. Нәни кызчыгым минем дип сөяр иде ул Айзәдәне. Урын җиреңне йокыдан торуга пөхтәләп җыеп куя торган бул. Ачык ишектән кем килеп кермәс? Бу кыз уңмаган икән димәсеннәр. Әтисе белән әбисе өстәл янына утырганнар иде инде. Табынга кичә Коръән ашыннан калган тәмле ризыклар куелган. Кызым, әйдә юында, бергәләп шәйләп алырбыз диде әбисе. Алар артык сүз сөйләшми генә шәй иштеләр. Аннары әтисе әбисен машина белән вокзалга илтә китте. Кызга әбисе аны ихластан яратып сөя торган, йомшак куллы якын кешесе белән аерылышу авыр булды. Җанын кабат кадерле кешесеннән аерылу хисе үтеп алды. Буйгып калган Айзәдә тәрәзә каршына килеп утырды да уйга чумды. Күргән төшен кабат исенә төшерде. Ә ул төш бик татлы, бик ләззәтле иде. Төштәге әнисе аңа бер дә үзгәрмәгән сыман тоелды. Һаман да шул яратып кия торган аклы күлмәгеннән иде ул. Поездны туктатканда күтәргән яулыгы да әтисе бүләге. Әнием, ник мине көтеп тормадың? Ник китеп югалдың дип сөйләште ул аның белән күңеленнән. Шул чак тәрәзә шакыган тавыш ишетелде. Шык, шык. Төшендә әнисе тавышы белән сөйләшкән кызчык түгелме соң бу? Айзәдә канатлы дустын куркытмас өчен сак кына тәрәзә янына килде. Ә кызчык шомырт кебек кара күзләре белән кызга карап торды да пырхылдап очып китте. Айзәдәнең өне белән төше буталды. Кыз бу халәтеннән чыга алмый аптырады. Бер атнадан аларга тагын Гөлназ апа килде. Ул Айзәдәнең бүлмәсенә керде дә стена идәннәрне үлчи башлады. Монда 2 катлы карават куярбыз. 3 кыз шушы бүлмәдә яшәрләр. Бергә-бергә күңелле булыр, әйеме? Диде Гөлназ апасы Айзәдәнең әтисенә. Үзе кызны башыннан сыйпаганда итте. Аннары алар икесе бергә каядыр чыгып киттеләр. Кызга ничектер авыр булып калды. Нинди 3 кыз? Кемнәр алар? Нигә аның бүлмәсендә яшәргә җыеналар? Ник Гөлназ апа Айзәдәнең курчакларын җыеп алып өстәлгә атты? Кыз бу сорауларга җавап таба алмыйча аптырап бетте. Күңелен бимазалаган авырлыктан арына алмады. Кичкә таба өйгә озын-озын такталар, тимерләр ташыдылар. Айзәдәнең рәсем ясый торган өстәлен ишек катына тәрделәр. Әтисе икесе генә калган арада уңайсызланып кына сүз башлады. Менә шулай, кызым. Хәзер курчакларың монда булыр инде. Ул Айзәдәнең уенчыкларын ипләп кенә өстәл өстенә тезде. Ә кыз бер сүз дә әйтмичә өйдәге тамашага шаккатып карап торды. Гөлназ апа безгә бөтенләйгә күчеп килә микән әллә дип борчылып уйланды ул. Бераздан ниндидер ят абыйлар килеп, Айзәдә бүлмәсенә такта тимерләрдән бик тә зур 2 катлы карават ясап куйдылар. Кызның мондый сәндерәне киноларда гына күргәне бар иде. Бүлмә эче кытсызланып, ямсезләнеп калды. Карават ясаучыларның берсе: "Девочка, теперь на небе будешь спать", дип кызның кытын алды. Кичен әтисе Айзәдәне каршына утыртты да ипләп кенә сүз башлады. "Кызым, беләсең, әниең инде мәңгелеккә безне ташлап китте", диде ул. "Без синең белән ятим калдык. Тик булай озак яшәп булмый. Әбиең белән дә сөйләштек. Ул сиңа яңа әни алып кайтырга киңәш итә. Мин Гөлназ апаңа өйләнергә булдым. Ул сине бик ярата. 2 кызы белән безгә күченеп киләчәк. Кызым, син аңа әни дип дәшәрсең, яме? Башта ук шулай димәсәң, соңыннан өйрәнүе авыр булыр." "Әти, миңа яңа әни кирәкми. Минем үземнеке бар. Миңа авыр түгел. Бергә яшәдек бит әле. Инде ашарга да пешерәм, идән дә юам, ине дә җыештырам. Әтием, өйләнмә." Кыз ачыргаланып елап җибәрде. "Кирәкми миңа яңа әни. Кирәкми." "Җә җитте. Балавыз сыкма. Сиңа Гөлназ апаңның кызлары белән күңелрәк тә булыр әле. Бу инде хәл ителгән", дип
Әтисе Айзәдәне читкә этәреп торып басты да, үз бүлмәсенә кереп китте. Кыз аның ишекле түрле йөрүен, көрсенүен ишетеп торды. Авыр иде Айзәдәгә. Ул үз бүлмәсенә керде дә, яраткан уенчыгын, песиен кочаклап, караватына барып ятты. 2 катлы сәндерә, карават аңа бу юлы авызын ачкан зур җанвар булып тоелды. Кызның әнисен дә шул җанвар йоткандыр әле. Иртән Айзәдә ниндидер әйберләр дөбердәгән, савыт-саба шалтыраган, кычкырып сөйләшкән тавышларга уянып китте. Тик куркып бер ара күзләрен ачмыйча ятты. Менә кемдер аның ишеген ачты. Тут какая-то девочка спит дип, русча сөйләшкән тавышка кыз торып утырды. Каршыда 2 кыз басып тора иде. Аларның берсе Айзәдәдән шактый зур, икенчесе аның чамасы гына булыр. Аннары бүлмәгә әтисе белән Гөлназ апа да керде. Бу кызлар хәзер синең туганнарың була инде, диде әтисе. Әйдәгез, ашап алыгыз да, әйберләрегезне урнаштырырсыз. Кызларның зурысы Ралинә, кечкенәсе Алинә исемле икән. Әтисе чәй эчкәндә дә, соңыннан да Айзәдәгә күтәрелеп карамады. Урыныннан кузгалганда гына уңайсызланыбрак, менә шулай, дип куйды. Кызлар Айзәдә бүлмәсенә кереп китте. Нәрсәләрнедер төшереп җибәреп, тартмаларның ачылып ябылганы ишетелде. Айзәдә ишек янына килеп, аларга карап тора башлады. Менә Ралинә Айзәдәнең йомшак песиен сәндерәгә атты. Бер артлы мендәр, матрас идәнгә ачты. Инде чират дивардагы Шамаилгә җитте. Аны әнисе элгән иде. Кызым, бу дога сине шайтаннардан саклар. Өстеңдә рәхмәт фәрештәләре канатларын җәеп торыр. Йоклаганда матур төшләр күрерсең дигән иде. Ралинә, что за ерунда дип, Шамаилне дә алып атты. Аннары, эту тетку тоже уберем дип, әнисенең фоторәсеменә үрелде. Шул чак Айзәдә мәче йылгырлыгы белән сикереп, караватына менде дә, әнисенең фоторәсемен алып күкрәгенә кысты. Тимә, это не тетка, это моя мама дип, елап җибәрде. Ралинә аңа кимсетүле караш ташлады. Не реви, ты же будешь спать там, наверху. Приклей свою маму на потолок, всю ночь на нее смотреть будешь дип, Айзәдәне этеп җибәрде. Шамаил урынына ярым шәрә кыз кунаклады. А здесь будет спать моя сестренка. Я как скажу, так и будет. Теперь я здесь хозяйка. Айзәдәнең коты очты. Ничек менәрмен? Ничек йоклармын мин анда дип уйлады куркынган кыз. Ул гомумән биеклектән курка иде. Кыз әтисенең тизрәк кайтуын теләде. Ул бу гаделсезлеккә, Айзәдәне караватыннан кууга юл куймас дип уйлады. Тик әтисе күренмәде. Ә Гөлназ апа кереп, әнисенең фоторәсемен шкаф иченә тыгып куйды. Айзәдә, кешенең әнисе икәү булмый. Хәзер синең әниең мин. Бу әниең шкафта турсын, диде ул. Икенче катта тынычрак. Син шунда йокларсың. Уенчыкларыңны да шунда менгереп куй. Бүлмәгә 3 карават куеп булмый бит. Урын тар. Гөлназ апа, мин биектә йоклый алмыйм. Куркам. Үз урынымда гына калыйм инде дип, инәлеп сорады Айзәдә. Шул чагаларның сүзенә Ралинә кушылды. Монда мин хуҗа дип әйттем бит инде, диде ул Айзәдәгә усал караш ташлап. Өйнең асты өскә килде. Җиһазларны күчерделәр, кием салымнарын урнаштырдылар. Әмма әтисе кайтыр чак җиткәндә, барысы да тәртипкә китерелгән, идәннәр юылган, өйгә тәмле аш исе таралган иде. Өстәл янына төшке ашка җыелдылар. Гөлназ апа әнисе урынына утырды. Айзәдәнең күнеккән утыргычын Ралинә сайлады. Аның янына Алинә урнашты. Өстәл читендәге тар урын Айзәдәгә калды. Зуррак өстәл аласы булыр. Күбәйдек, диде әтисе Айзәдәгә карап. Кыз урыныннан турып китеп барды. Аның ашыйсы да, эчәсе дә килми иде. Аннан син нигә ашамыйсың дип сораучы да булмады лабаса. Әтисе бигрәк тиз үзгәрде. Үзен гел гаепле санап сөйләшә.
Айзадәне дә күрмәмешкә салыша. Кызчыкның күзләреннән туктаусыз яшь акты. Әтисе тагын каядыр чыгып китте. Кыз йөрәге ярылырдай булып куркып кичне көтте. Ралинә белән Алинә әниләре янында сырпаланып йөрде. Тулай-торак бүлмәсеннән күченеп килгән кызларга 3 бүлмәле фатир җәннәт булып тоелды күрәсең. Айзадә турында барысы да онытты ахыры. Кыз үзе дә тәрәзәгә карап утыра торгач, әрнүле уйларыннан бер кадәр вакытка онытылып китте. Әнисе исән чактагы күңелле көннәрне исенә төшерде. Әмма аңа барыбер бик авыр иде. Шул вакыт кызның уйларын бүлеп, тәрәзәгә тагын теге кыршык килде. Ул шим кара нәни матур күзләре белән бер Айзадәгә, бер өй ишенә карый. Кыз тагын әнисенең тавышын ишеткәндәй булды. Сабыр бул, балам. Сабыр бул. Барысы да үтәр. Кызның җанын кимереп торган газаплы уйлар кимеп киткәндәй тоелды. Әллә әнием кыш булып минем яныма кайта микән дип уйлады ул. Аннары күңеленнән генә әнисе белән сөйләшә башлады. Әнкәем, кадерлем, ник син мине ташлап киттең? Мин хәзер төн җитүдән дә куркам. Теге караватка менеп йоклыйсы да бар бит әле. Әнием, коткар мине бу бәладән дип, күзләрен кышка төбәп ялварырга тотынды. Кышчык чырык-чырык итеп чыркылдады да өшеп китте. Кызга шунда тагын бер кабат "Сабыр, сабыр" дигән сүзләр ишетелгәндәй булды. Кышчыкның икенче килүенә ярма салып куярга кирәк. Мин аңа әниемә генә әйтәсе сүзләремне сөйләрмен дип уйлады Айзадә. Ул кухнядан ярма алып чыгарга булды. Урындык куйды да, шкафны ачып, тары ярмасы салынган банкага үрелде. Пыяла савытны кулына алуы булды. Аның артыннан ук кухняга кергән Ралинә "Зачем туда лезешь?" дип кычкырып җибәрде. Һәм урындыкка китереп типте. Аяк очларына баскан килеш банканы күтәргән Айзадә урындык өстеннән очып төште. Банка ватылды. Пыяла ватыклары кызның тәненә, кул-аякларына кадалды. Яралардан кан ага башлады. "Нишләдең, зараза?" Бу Гөлназ апа тавышы иде. "Нәрсә калган иде анда сиңа? Идәннәрне әле генә юып чыгарган идем бит. Имгәк" дип Айзадәне тартып торгызды ул. Аннары кызның канап беткән аяк-кулларын күреп, үзе дә куркуга калды. Әтисенә нәрсә әйтермен инде? Кызның яраларын юып бәйләделәр. Ул башым авырта дип үз караватына барып ауды. Ләкин Ралинә килеп аны тартып торгызды. "Иди, на свое место ложись." Айзадәнең башы әйләнде. Күңеле булганды. Күз аллары караңгыланды. Кинәт теге кышчык пәйда булды да, кызны үзе артыннан ияртеп алып китте. Караватыннан айрылган Айзадә биеккә очты да очты. Анда аны әнисе көтеп тора икән. "Сабыр, балам, сабыр. Барысы да үтәр", диде әнисе кызны күкрәгенә кысып. Айзадә бер атнадан гына аңына килде. Күзләрен ачса, бар дөнья ап-пак, яп-якты. Ул башта үзенең кайда икәнлеген аңлый алмады. Теге биек сәндерәдә ятмавын аңлап сөенде. Тик кайда соң ул? Бу нинди бүлмә? Монда барысы да үзгә. Әнисе тагын кая китте? Алар әле генә бергәләп болында йөрделәр бит. Ул җирләр шундый матур иде. Ям-яшел чирәм белән капланган болында гаҗәеп матур чәчәкләр үсә. Каурыйлары аллы-гөлле булып йылкылдап торган кошлар сайрый. Айзадәгә анда шул кадәр рәхәт булды. Әнисе аның битләреннән сыйпады. Башыннан, аркасыннан сөйде. Күзләреннән үпте. "Эй балам, эй сабыем, ничек кенә булышыйм сиңа", дип елады әнисе. "Әнием, елама. Миңа синең белән шундый җиңел, шундый рәхәт. Бер генә кайгым да калмады. Син мине калдырып кына китмә", дип өзгәләнде Айзадә.
Әнисе аны тау итәгеннән бәреп чыккан шишмә янына алып төште. Яраланган аяк-кулларын юды. Кан саркып торган урыннарын бәйләде. Кызым, бу изге шишмә. Аның суы шифалы. Эчсәң җаныңдагы әрнүләрне дә баса, диде әнисе. Айзәдә йотлыгып шишмә суын эчте. Әнием, бигрәк рәхәт. Шул кадәр матур монда. Минем әле мондый гүзәл болынны күргәнем, мондый тәмле суны эчкәнем юк иде. Бергәләп барган кара диңгез дә, Ялантау шишмәсенең тирә ягы да булай матур түгел иде. Әнисе шишмә буендагы скамьягә килеп утырды да, Айзәдәне янына чакырды. Кызым, сиңа кайтырга кирәк, дип башлады ул сүзен. Әгәр бик авыр булса, Сәйдә әбиеңнәргә кайт. Алар янында яшәрсең. Ул сине үз канаты астына сыендырыр. Ятимлегеңне сиздермәс. Сиңа монда килергә иртә әле, балам. Әнием, минем монда синең яныңда каласым килә. Өйдә Гөлназ апа, Ралинә бар. Алар миңа биек сәндерәдә йокларга кушалар. Әнием, калыйм инде яныңда. Калыйм инде. Әнисе кинәт кенә урыныннан торды да, Айзәдәне йомшак кына итеп җибәрде. Хуш, кошчыгым. Мин синең яныңа көндә кайтып йөрермен. Сабыр бул, кызым. Сабыр бул. Шул вакыт ишек ачылып китте дә, аннан әтисе белән Гөлназ апа килеп керде. Уяндыңмы, кызым? Бик куркыттың бит, дип, әтисе идәнгә килеп тезләнде дә, Айзәдәнең күзләреннән үпте. Әтисенең күзләре яшьле, тавышы калтырап чыга иде. Мансур, кызыбыз аңына килде бит. Нинди зур сөенеш, диде Гөлназ апа. Әтисенең башыннан сыйпый. Айзәдәне тиздән өйгә дә алып кайтырбыз. Айзәдәнең мин өйгә кайтмыйм, әбиемнәргә китәм дип әйтәсе килде. Тик тавышы чыкмады. Шул чак бүлмәгә шәфкать туташы килеп керде. Балага тынычлык кирәк дип, ул әтисе белән Гөлназ апаны озатып җибәрде. Аннары кызчыкны сөеп алды да, хәзер мин сиңа авырттырмыйча гына укол ясармын. Син Айзәдә йокларга тырыш. Сиңа йокы хәзер бик файдалы, дип, кызның күлмәген сак кына күтәреп, укол ясады. Айзәдә энәнең шиметтерүен дә тоймады. Аның тизрәк йоклыйсы, тагын әнисе белән очрашасы килә иде. Ул кабат тирән йокыга талды. Айзәдәне хастаханәдә бер айлап дәваладылар. Әтисе белән Гөлназ апа аның янына гел килеп йөрде. Кызның әтисе белән икәүдән икәү генә каласы, иркенләп сөйләшеп утырасы килә иде. Әмма ул гел Гөлназ апа белән иде. Бәлки, Гөлназ апасының аны Айзәдә янына үзен генә җибәрәсе килмәгәндер. Бер килүендә әтисе кызына йомшак кына итеп булай диде. Айзәдә, кызым, моннан соң кирәкмәгән җиргә менеп йөрмә инде. Имгәнерсең. Ярмаларны гел шуннан ала торган идең ләбаса. Аягың тайып киткәндер инде. Айзәдә бигрәк шук кыз икән, дип, Гөлназ апа да әтисенең сүзен куәтләп куйды. Син аңа әйбәтләбрәк әйт инде, Мансур. Ул безне бер дә тыңламый бит. Кызымның моңарчы бер дә тәртипсезләнеп йөргәне юк иде бит. Бик гаҗәп. Син, Гөлназ, Айзәдәгә үзең дә йомшаграк бул инде. Айзәдәне хастаханәдән алып кайтканда май бәйрәме җиткән иде инде. Бар дөнья кояш нурларына төренгән. Өй янындагы ямь-яшел бөреләр белән капланган тирәктә кошлар чыркылдаша. Ишек алдындагы түтәлләр чистартылып, аңа яңа үсентеләр утыртылган. Газоннарда ямь-яшел үлән борын төрткән. Өйгә керүгә Айзәдә каршына Ралинә килеп басты. «О, сестренка вернулась», дип, кызны кочаклаганда әйтте ул. Әтисе белән Гөлназ апа кухняга узгач, үзе «Попробуй әтиеңә әйт кенә, убью», дип, Айзәдәгә йодрык күрсәтте дә бүлмәсенә кереп китте. Аш бүлмәсенә әтисе зур өстәл алып кайтып куйган. Җәйге көннәрдә барысы бергә Казан янындагы бакчаларында яшәрбез дип сөйләштеләр. Айзәдә әтисе белән икесе генә калган арада, «Әти, минем әбиләргә кайтасым килә. Шунда гына яшәп торыйм», диде.
Әтисе: "Юк, кызым, әлегә монда бул. Сиңа яңа әниеңә ияләнергә кирәк", дип кырт кисте. "Миңа әнием үзе дә шунда яшәргә кушты", диде кыз. "Кайчан?" "Авырып хастаханәдә ятканда. Без аның белән бергә йөрдек. Ул мине шундый яратты, яраларымны бәйләде. Аннары: 'Бар, кызым, кайт. Сәйдә әбиең янында яшә', диде. Әти, авылга кайтыйм инде. Әбигә дә булышырмын. Ул үзе дә чакырган иде. Мишә буенда бәпкә сакларсың дигән иде". "Кызым, син әзрәк ялгышасың. Әниең белән дә төшеңдә генә сөйләшкәнсең. Әбиеңнәргә китсәң, яңа туганнарыңнан бөтенләй читләшеп бетәчәксең. Ә минем сезне бергә яшәтәсем килә. Тик әниең сине тәртипсез ди. Син аны тыңла инде, кызым. Ул сине начарлыкка өйрәтмәс". Айзәдә Ралинәнең үзен ничек кыерсытуы турында сөйлисе килде. Шул арада Гөлназ апа килеп керде. "Әтисе, без җыенып беттек, әйдәгез кузгалыйк", диде. Жигулига бакчага алып барасы кием салымны, азык-төлекне төяделәр дә юлга кузгалдылар. Әтисе янындагы утыргычта барган Гөлназ апа бер кавым тынлыктан соң сүз башлады. "Мансур, хәзер мондый машинада җыен хәерче йөри. Безгә башкаларныкы кебек чит ил машинасы сатып алырга кирәк". "Гөлназ, акча юк бит әле. Аллаһ буйырса, алга таба барысы да булыр. Әзрәк сабыр итик. Кредитка алырга да була. Кеше шулай эшли. Бу эшеңнән китәргә кирәктер сиңа. 28 меңгә инженер булып күпме йөрергә мөмкин?" "Мин башка эш белмим бит, Гөлназ", диде әтисе. "Әнә, минем бер танышым дальнякта йөри. Акчаны көрәп ала, күчәрсең. Хәзер гаиләң дә ишәйде инде". Әтисе дәшмәде. Айзәдә бу машинаны алгач, бергәләп ничек сөенешкәннәрен исенә төшерде. Әнисе беренче тапкыр Жигулига утырып каядыр барырга чыккач, юл буе әтисен мактаган иде. "Мансур җаным, синнән дә булдыклырак кеше юктыр. Шөкер, Аллаһ Тәгалә мине сиңа пар иткән. Шуның белән бәхетемне биргән. Фатирыбыз да булды. Инде бакчага йөрү дә җиңелләште. Көз җиткәч, җиләк-җимеш кайнатмаларын, бар яшелчәне арба белән алып кайта идек. Гөлназ апа мине дә, машинаны да яратмый", дип уйлады Айзәдә. Яңа хатын алдында җибеп торган әтисенә дә ачуы килде кызның.